Белем, нидер әйтәсең килә. Минем әйттерәсем килми. Ләкин бүген әйтмә. Бөрек дус. Ул кешенең бөтен гомеренә бер әйтелә торган бөек сүз. Кодрәтле сүз юкны да бар итә. Куәтле сүз барны да юк итә. Бүген әйтмә. Кояштан үрнәк ал. Кояш әйтеп тормый, җылыта. Язлар әйтеп тормый, киләләр. Гөлләр әйтеп тормый, көләләр. Син дә шулай язлар кебек бул, гөлләр кебек бул, кояш кебек бул. Йөрәгеңдә таулар горурлыгын саклап йөрүтүче бөркет бул. Әйтмә, тик эшеңнән генә кабатла. Телең белән аяз көнне макта, ялгыз төнне макта. Яки сүзсез мине җитәкләдә, тыныч кына атла. Әйтмә. Мин ул сүздән куркам. Әйтсәң, күңелдә шик яралыр. Белмичә сөю, ифрат авыр. Шикләнеп сөю, аннан да авыр. Әйттерәсе килми, дип уйлама. Әйттерәсем килә, әлбәттә. Шулай да, иртәгәгә калсын. Бүген әйтмә. Яратам дип